Исәнмесез, дуслар. Сезне Татарча онлайн мәктәбендә сәламлыйм. Без сезнең белән батарейка тестеры җыячакбыз. Бу экспериментта без LCD дисплейда батарея аша үлчәнгән көчәнешне күрсәтәбез. Шулай итеп, батарейканың зарядын тикшерәбез. Эксперимент өчен кирәкле детальләр: Arduino Uno платасы, макет платасы, 10 кОмга 2 резистор, турыландыручы диод, LCD экран, 16 штук тоташтыру чыбыклары һәм 1 клемма. Асылы схеманың рәсеме. Чагыштырып җыер өчен макет схемасы. Җыелган схеманы компьютерга USB аша тоташтырабыз. Хәзер экспериментның программасын яза башлыйбыз. Сыек кристалл дисплей белән эшләү өчен без кирәкле китапханәне тоташтырабыз. Инглизчә Liquid Crystal Display яки кыскача LCD. Беренче юл. Include liquidcrystal.h. Дөрес булмаган тоташудан саклаучы диодта көчәнешнең бер өлеше төшә. Инглизчә voltage drop. Бу исәпкә алынырга тиеш. Икенче юл. Define diode drop 0.7. Дисплейны эшләтер өчен объект игълан итәбез. Аны ясау өчен ул тәртиптә тоташтырылган пиннар санын күрсәтергә тиеш. Икенче юл. Liquid Crystal LCD 13 ötür 12 ötür 11 ötür 10 ötür 9 ötür һәм 8. Икенче юл. Void Setup. Экран белән эшли башлыйк. Предметка рәтләр һәм баганалар санын begin функциясе аша әйтеп китәбез. LCD.begin 16/2. Батарейка электр көчәнешен, инглизчә battery voltage, хәбәрен экранның беренче юлына чыгарабыз. LCD.print battery voltage void loop. Тоташтырылган батарея көчәнешен исәплибез. Float voltage аналог read A0 бүленә 1024.0 тапкырлана 10.0. Көчәнеш бүлүчедәге көчәнеш көйләнгән булса, диодтагы көчәнешне арттырырга кирәк, чөнки ул кимегән булырга тиеш. If voltage 0.1. Икенче юл voltage plus diode drop. Экранда курсорны кирәкле җиргә урнаштырабыз. 0 ул багана, 1 юл булып килә. Шынлыкта бу икенче юлның сул шакмагы, чөнки номерлау 0дан башлана. LCD.set курсор 0/1. Батарейкадагы көчәнешне 100дан 1 төгәллек белән чыгарттырабыз. LCD.print voltage -2. Шуннан ук үлчәү берәмекләрен экранга бастырабыз. Безнең өчен ул вольт булырга тиеш. LCD.print volts. Әйдәгез, җыелган схема буенча тест үткәреп алыйк. Сезнең каршыгызда 2 батарейка, аның берсесе утырган булырга тиеш. Әйдәгез, җыелган схема белән утырган батарейканы эзләп алыйк. Аның өчен без плюсовой клемманы тоташтырабыз батарейканың плюсына һәм калган клеммасын минуска. Без бүген батарейка тестерын җыйдык һәм аның аша утырган батарейканы аерып алдык. Сезнең барысы да килеп чыккандыр дип ышанып калам. Киләсе очрашуларга кадәр